Kilsin jırı әллә кая югалган. Әллә безнең егетләребездән ашлай кашып киткәнгә килсин жыры юк булган. Ансын инде белмибез, шулай бит дуслар. Ә инде карагыз нинди матур парлар бергәләп бийләр. Шундый матур көнне, табигатьнең иң матур чагы, бөтен дөнья яшьлеккә күмелгәндә, безнең Мәскәү өлкәсендә бүген шундый матур бәйрәм, Сабантуй була. Сабантуй. Yaprak
Beyler oynarız Ahırsa mini bedenley Gürmini boylarız Sen olsanın bak güvenelim Silahlıkla güvenelim Güzelerime sin üzerinde Hayırlı bulan güvenelim Kayısı payında Kayısısın Ayrıl bir kıram Yalnız paylı Видео себя, видео себя. Там? İnanısı Да. kıram Вот я тебе Kayısı рублей payında